Сәмрух ел премиясы Татарстан Республикасы Сәләт яшьләр иҗтимагый фонды тарафыннан Татарстан Республикасы хөкүмәте ярдәме белән оештырыла. Әлеге чарадан хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова репортажы. Сәмрух ел премиясының бүләкләү тантанасы башланып китте. Сәләтне үстерү өчен зур тырышлык керткән иң-иңнәрнең исемләре хәзер билгеле булачак. Премияның максаты сәләт хәрәкәтендә катнашучы сәләтле балаларны һәм талантлы яшьләрне бүләкләү. Сәләт активистларының, партнерларының, проектлар авторларын һәм оештыручыларның эшенә бәя бирү. Республика күләм Сәмрух сәләтле балалар һәм яшьләр премиясында сәләт хәрәкәтендә актив балалар, яшьләр, укытучылар катнашты. Быел Сәмрух ел премиясы безнең 6-нчы тапкыр уздырыла. Бу инде безнең сәләтле яшьләрне һәм балаларны барлау һәм аларны күрсәтү форсатыннан уйланып табылган премия. Бу сәләтнең бер төп вакыйгасы Сәмрух ел премиясы. Минем тәҗрибәгә килгәндә инде сәләтә мин 2013 елдан һәм барлык рольләрдә дә булдым. Минемчә, һәрбер менә шул һәрбер дәрәҗәне үтеп, син директор була аласың. Быел барлыгы 13 номинация: ел сәлкеше, ел айдаманы, ел өлкән айдаманы, ел кулдашлары һәм башкалар. Яңа номинация өстәлде ел инициативасы. Анда төбәк сәләт клублары һәм сәләт активы мәктәбе проектлары катнашты. Әлеге премияны бик яратам. Мин 2нче ел рәттән режиссер. Гомумән мин сәләттә күптәннән һәм сәләт проектларында катнашам. Минем тамашачыларга бер зур соравым бар. Алар әлеге Сәмрух ел премиясына ни өчен килгәннәр икән? Хәзер инде кичкенә генә опрос уздырып алабыз. Мин килдем карарга, абыны. Мин концерт бүген карарга килдем. Без бертен кешеләр өчен дә җан атабыз. Динә Нәҗметдинова, Тохир Хасанов, Татарстан яңалыклары.